Қазақстанда иң біріншілерден болып шешуге шыға. Бұл иң бірінші шешуге нәрсе белән бәйле. Башкалардан алданрак булу максатымы или климат белән нәрсә белән бәйле? Мен инде уйлыйм, әзрәк климат белән бәйләнгән ди. Без Южный Районда бит, Нурлат, Аксубай инде беренчеләр булып шәһәр районына. Менә инде без бер атнадан артык кырда. Уҗымнар инде кышкы кезге чәчкән безнең уҗымнарны әйтик без аны подкормка яртысыннан артык ясап бетердек бәйенкендә. Удобрение кертеп, бәйенкене уш бара. Инде күп еллык үләннәр өстендә без бәйенкене бетереп барабыз, аларга удобрение кертеп, бәйенкене баранование бара. Ул инде бер-ике көннән бетәр дип уйлыйбыз. Шул вакытта инде без параллельно баранование алып барабыз бәйенкене. Зәпне ул эшне инде 20% эшләдек бәйенкене. 62 беген единица эшли кырда. Иртәгә алып 80 булачак инде. Бәйенкене менә мөмкинлек бирде кырга чыгарга. 18 градус җылылык бүген. Менә җил киптерә әйбәт. Язның инде сын килүе әзрәк безнең файдада булды дип уйлыйк. Җилләр тигез өлгерде. Бәйенкене менә әйтик масштабны кирип була бөтен җиргә. Елдагыча бата торган җирләр юк. Менә техникалар эшли, кырның бер башына икенче башына калдырмыйча шулай итеп эшләп баралар. Әйтәсе килә быелгысы елда безнең чәчәсе бар инде 82 мең безнең гектар. Әйтик инде безнең башня, шуның 63 мең гектарын чәчәсе бар. Бәйенкене әйтик быелгысы елны чәчәсе культуралары безнең менә зерновыйлар 32 меңнән артык чәчәбез. Шуларның чигендер 3 мең ярым бар степ. Кукуруз 3 меңдә 700 зернога чәчәбез инде. Силоска шул вакытта инде 4,5 мең гектар. Чәчәбез шундый культуралар, рапсны менә высокомаржинальный культуралар дибез инде, алар высокодоходный, бәйенкендә саныйбыз инде гектарыннан күбрәк керем керсен. Әйтик, менә зерновой белән чәчкәндә, менә кукурузный зерно или әйтик рапс, аның инде 1 гектардан кереме күбрәк була. Шуның өчен инде андый культураларында менә 10% бөтен пашнядан безнең высокомаржинальный культуралар чәчәбез. Высокодоходный дип әйтик инде. Чәчүне бетермәкче булабыз инде 2 атна эчендә. Сынга калганлыктан менә без кулланмакчы булабыз 2 смен механизаторларны, булган техникаларны полностью мобилизовать итеп, яңа 20 техника алып кайттык тагын. Алар да беген кырга чыктылар. Алар яңа кайттылар. Аларны техобслуживание ясап, менә бегенкендә алар кайтканнар менә 4 көнгә көн. Шулай итеп без менә әзрәк нагрузка снимайттык быел. Менә шул бөтенесен шул исәпкә алып, 2 атна эчендә чәчүне бетереп инде үз әйтик инде 10 майга бетергә тиешбез. Расчетларыбыз шундый безнең. Орлыкларыбыз бәйенкене эшкәртелә. Удобрение әле кайткан өлеше бар. Безнең бәйенкене 65 әйтик инде килограмм на гектар безнең әзерләнгән удобрение. Шул вакытта 1000 тонна беген ташыйсы бар, аны ташыйбыз. Киләчәктә инде тагын сатып алачакбыз. Удобрение инде бер министр безнең куйда 65 тән ким түгел, 65 инде булса низкий показатель 1 гектарга 63 килограмм. Шуның өчен инде без менә бер 80 килога җиткезеп, аны 80-85 бу ел көнне влага инде әйтик бу елга 1,5 тапкыр артык үткән елга караганда метровый слойда. Шуның өчен менә шуны файдаланып, әйбәт урожайлар алмакчы булабыз. Исәпләребез урдан инде бәйенкене, механизаторлар бөтен әзерләнгән. Алар инде укуны да үттеләр, укыдылар да. Шул вакытта инде әзерлек булды бик, ремонт уздырдык. Беренчеләр булып без техникаларны тисеп куйдык. Әзерлек инсина. Шуның өчен уйлыйм инде менә шул кыска вакытта аны башкарып чыгарга.